Түгәрәк күмәштәй, ай тулы, ай бөтен, кайырып телемлә, кистә ал бер читен. Яганы туракла, өйеп куй табынга, табының ямләне изәлер тагында. Ай тора үзгәре, бер якты бер бөтен, тик менә ай кебек булмасын бәхете. Ай тора үзгәре, бер якты бер бөтен, тик менә ай кебек булмасын бәхете. Болай ярамый, кисәргә турарга, ул бит күп тырышкан, күп кебек туларга. Ул инде болайда калыр бер сызыкка, ятулы килештә копланыр болытка. Ай тора үзгәре, бер ярты бер бөтен, тик менә ай кебек булмасын бәхете. Ай тора үзгәре, бер ярты бер бөтен, тик менә ай кебек булмасын бәхете. Ай тора үзгәре, бер ярты бер бөтен, тик менә ай кебек булмасын бәхете. Ай тора үзгәре, бер ярты бер бөтен, тик менә ай кебек булмасын бәхете. Ай тора үзгәре, бер ярты бер бөтен, тик менә ай кебек булмасын бәхете. Ай тора үзгәре, бер ярты бер бөтен, тик менә ай кебек булмасын бәхете.